Әссәламегалейкум, дуслар! Меңдә бер хәзинә тапшыруыбызга рәхим итегез! Бүген бездә кунакта Сөләйман һәм дә инде Зиннур. Дусларым, кәефләрегез ничек? Әйбәт. Бик яхшы. Бүген сезнең яныгызга килгәндә, берәү миңа хат тоттырды. Үзем генә ачып укыйсым килмәде. Әйдәгез әле сезнең белән бергәләп укыйк. Нәрсәләр язылды микән? Меңдә бер хәзинә тапшыруында катнашучы шук һәм шаян балаларга зур сәлам! Түбәндәге табышмакның җавабын белсәгез, бүгенге дәрес нәрсә турында булачагын белерсез. Сезне яратып, яшелчә һәм җиләк-җимешләр дөньясы. Үзе бер бөртек, эче мең бөртек, башы җирдә, койрыгы коймада. Нәрсә икән бу? Ничек, Сөләйман? Кабак! Әлбәттә шулай. Икенче табышмак. Бер күтәрәм йорт, эче тулы яссы корт. Монысы нәрсә, Зиннур? Монысы нәрсә? Яфрак. Монысы да кабак, Зиннур. Димәк, табышмактан чыгып, без сезнең белән әйтә алабыз. Бүгенге дәресебез кабакка багышланачак. Әйдәгез, дусларым, башлыйбыз. Дуслар, сез кабак турында нәрсәләр беләсез? Кабак бәлешен ашаган бар. Тәмле, иеме? Әйе. Бик тәмле. Сөләйман, син? Үстерәсез. Аһа, үзеңнең утыртканың бармы кабакны? Ай, әфәрин! Димәк, сез кабакның нинди яшелчә икәнен күз аллыйсыз. Ә сез аның ничек үскәнен күргәнегез бармы ул? Әйе. Яхшы. Сөләйман, син бик тә дөрес әйтәсең. Ә менә кабакның чәчәген ашап буламы икәнен син беләсеңме? Юк. Бүген без сезнең белән кабак турында сөйләшәбез. Кабак ул бик тәмле яшелчә булуына карамастан, бик файдалы да, дусларым. Безнең организмыбыздагы барлык начар матдәләрне куып чыгара ул. Кабак турында берничә фактта тукталып китик әле. Кабакның туган җире Мексика дип санала. Галимнәр Мексика җирлегендә бик борынгы кабак төшләрен тапканнар икән. Төшләрнең яше 7000 елга якын икән. Американы ачканнан соң кабак төшләре башка илләргә дә тарала. Бары тик Антарктидага гына үсми ул. Балалар, сез ничек уйлыйсыз? Кабак ул җиләк-җимешме яки яшелчәме ул? Җиләк-җимеш. Әйе, дөрес уйлыйсыз. Галимнәр кабакны җиләк-җимешләр рәтенә кертәләр. Ә менә безнең кебек кулланучылар яшелчә диеп әйтәләр. Әлегә төгәл билгеләмә юк. Кабак август аеннан алып ноябрьгә кадәр өлгерә. Нәкъ менә бу вакытта кабакны сатып алырга киңәш итәләр, дуслар. Дөньяда кабакның 800 гә якын сорты билгеле, әмма аның 200 генә ашауга яраклы икән. Балалар, ә сез кабакның нинди төстә булуларын беләсезме? Нинди төстә булалар кабаклар? Яшел, кызыл, сары, ак. Әйе, Зиннур. Кара. Әйе, бик яхшы. Кабаклар алар төрле төстә була. Ак, сары, кызыл һәм дә карарак та була ала. Алар бер-берсеннән формалар. Әйе, алар бер-берсеннән формалары, кабыкларының шома һәм кытыршы булулары белән аерыла. Балалар, исегездә калдырыгыз, кабак витаминнарга бик бай. Коръән Кәримнең Сафта торучылар сүрәсендә Юнус пәйгамбәр турында әйтелгән. Вә Юнус та безнең җибәргән пәйгамбәрләребездәндер. Аны дәрхаль бер зур балык йотты вә ул Аллаһ рөхсәтеннән башка кавемен ташлап киткәне өчен үзен үзе шелтәлидер. Әгәр Юнус һич юктыр иләһә, мәгәр син генә йә Рабби, мин сине һәр кимчелектән пакьсың дип беләм. Мин, әлбәттә, синең рөхсәтеңнән башка китеп, үземә золым итүчеләрдән булдым, дип әйтмәсә иде. Әлбәттә, ул балык карынында кешеләр терелеп, каберләреннән кубарылган көнгә чаклы торыр иде. Без аны берникадәр вакыт балык карнында торганнан соң сырхау булганы хәлдә корыга чыгарып ташладык. Ягъни, Аллаһ әмере белән балык Юнусны су читенә, корыга чыгарып куйды. Вә аның янында киң яфраклы агач үстердек. Ул агач яңа кояштан күләгә булды һәм ул агач янына чебен, чирки, кигәвен кибеләр килмәделәр. Чөнки аның тәне җәрәхәтләнгән иде. Ул шул урында берничә көн торып, Аллаһның рәхмәте белән бик тиз сәламәтләнде. Мөхәммәд Әлмалылы дигән галим бу сүрәдә кабак агачы турында әйтелгән дип саный. Дуслар, бүген без сезнең белән кабак ясап караячакбыз. Сез әзерме? Әйе. Яхшы. Безгә альбом битләре кирәк булачак. Менә Сөләйман сиңа, Зиннур сиңа. Безгә җилемнәр кирәк булачак. Сиңа, сиңа. Кашы, фломастерлар һәм дә инде мин сезгә матур-матур кабаклар кисеп әзерләп куйдым. Сезгә аны матур итеп ябыштырырга туры киләчәк һәм дә инде матур итеп бизәргә кирәк булачак. Дусларым, безнең эшебез бик тә матур килеп чыкты. Әйдәгез әле тамашачыларга да күрсәтеп китик әле. Сөләйман. Ох, менә безнең нинди зурдан зур кабаклар килеп чыкты. Бик матур. Зин Сөләйман, син монда нәрсәләр ясадың? Болытлар, кояш һәм зур кабак. Тагы бу нәрсә? Өй! Бу синең өеңме? Ә инде моны син үзең утыртасың, әйе бит? Ай да, әфәрин, Сөләйман! Зиннур, синекен карап китик әле. Ох, синеке дә бик матур. Ә инде болары нәрсә? Тушлармы? Әйе. Бик яхшы, монысы? Болыт. Матур болытлар, синең бик тә үзенчәлекле килеп чыккан болытларың. Кояш. Дусларым, шуның белән инде безнең тапшыруыбыз ахырына да якынлашты. Сөләйман, Зиннур, сезгә бик тә зур рәхмәт катнашканыгыз өчен. 1001 хәзинә тапшыруында күрешербез.